Hayırlı işler, kadirli yurtçularыбыз, kadirli tamaşaçılarыбыз. Менә бүген инде 14 май, 19 сәгатьтә Юнус исемендәге Мәдәният сараенда бүген җырлы-моңлы 2020 ел җырлы-моңлы солянка булырга тиеш иде. Менә безнең шундый матур афиша. Менә һәрберегезне үзегез карагыз. Шундый матур итеп афишалар ясап куйган идек. Ниләрнең тормышларның, язмышларның үзгәреп китү аркасында. Менә шундый безнең теләкләр бераз гына кабул булмады. Хыяллар бераз гына чыңа ашмады. Шуңа күрә инде менә бүген сезнең белән шундый инде видео язма эшләп җибәргә уйладым. Менә элеп куйдым сезне, барыгыз да безнең белән бергә. Менә барыгызны да бик сагындым. Инде безнең концертка инде почти бөтен номерлар инде әзерләнеп беткән иде. Без инде билетлар да эшләткән идек. Менә шундый матур состав белән бик матур концерт булырга тиеш иде. Алла бирсә. Менә монда инде шундый матур дипломнар ясап куйдык. Дипломнар. Менә шундый искиткеч матур рәхмәт хатлары. Күрсәгез, мин шундый тулкынланам. Шундый зур мәхәббәт белән барысында эшләгән идек. Бөтен җылыбызны бирек. Ирек Максимович белән шулай матур итеп бергә эшләгән идек. Менә бу инде дөресен әйткән вакытта безнең соңгы эшләр булырга тиеш түгел. Безнең эш бердәм иҗади эшләр тагы да алдан Алла бирсә дәвам итәргә тиеш дип уйлыйм мин беләм. Матур язлар урамда. Күңелләрне бик каты төшереп бетермәскә кирәк. Без инде хәзер һәрбер табигатьнең дә тормышның да һәрбер куйган сынауларына инде без өйрәнгән кешеләр. Каушап кала торган кешеләр түгел. Алла бирсә, иң беренче безгә Раббым исәнлек саулык бирсен. Әле тагы да менә киләчәктә дә бергә эшләргә язсын. Безнең әле планнар юк түгел. Күңелләрегезне төшермәгез. Без сезне ташламыйбыз. Сезгә ярдәм итүне ташламыйбыз. Яшь җырчыларыбыз. Әлбәттә сезне яңадан сәхнәләргә дә менгезербез. Зур сәхнәләргә дә менгезербез Алла бирсә. Менә әйтәм бит, Раббым исәнлекне бирсен иң беренче. Менә барыгызны да күрсәтеп чыктым. Менә монда инде шундый исемнәрегезне дә язган идек инде шулай итеп менә. Менә барыгызга да исәнлек саулык телим. Менә һәрберегез белән аралашып торсак та инде, күбегез белән якыннан аралашып торсак та, әле менә яңадан сезне күреп, һәрберегезне күргән кебек булдым. Сезне кычып алган кебек булдым. Барыгызга да исәнлек саулык телим. Тагын бер кат бу матур рәхмәт хатларын да күрсәтим инде. Менә числолары да язылган бит инде 14 май дип тә язылган. Печатләре дә бар, дипломнар да бар. Барысында матур итеп инде эшлисе генә, башкарасы гына калган иде. Инде карасак, менә ни буенча
ярты сәгатьтән безнең концерт башланырга тиеш, Алла бирсә, тиеш иде. Ярар, әле дөньялар, тормышлар рәтләнеп китсә, Алла бирсә, әлбәттә, без бу эшләрне дәвам иттербез. Мин әле шул вакытта очрашкач, буларны сезнең үзегезгә, Алла бирсә, тапшырырмын кулларыгызга. Пока инде миндә торып тора эшләнгән эшләр бит инде бу. Менә шулай. Хәзергә сау булып торыгыз. Очрашуларга кадәр. Күңелегезне төшермәгез. Хатлар языгыз, связьга чыгыгыз. Бик матур җырлар бар, җырлар кирәк булса, җырларга мөрәҗәгать итегез. Матур аранжировкалар, демо вариантлар эшләтеп куйдык Азат аркылы. Аларны киреп карагыз. Менә шулай сезгә. Менә шуның белән туктыйм инде. Хәерле кичләр барыгызга да, исәнлек, саулык. Очрашуларга кадәр. Сезнең белән связьда булырга кирәк инде. Алла бирсә.